случилось? Где я? Siz жаңа гына күрдегез, Крюгер безнең ұшып китте вертолетта, безне бәреп төшерделәр. Крюгер безгә бик кызыклы гына бер әйбер сөйләде. Имештер ул эволюцияны 1000 ел алга иткән. Димәк, аның фикере буенча 1000 елдан соң кешеләр менә шундый акылсыз, жүләр, хайваннар рәвешле албастыларга әйләнәләр. Мин моның белән бик килешеп бетмәсәм дә, ләкин монда бәлки хаклык бардыр да. Чөнки һәр кешеләр чынлап та хайван дәрәҗәсенә төшә башладылар. Башлар эшләми дигәндәй, алар урынына инде һәр акыллы телефоннар, акыллы компьютерлар, акыллы телевизорлар барысында эшли. Бәлки монда хаклык бардыр да. Бик кызык әйбер. Бу безгә бирде шундый бер бик каты мөмкинлек дим инде әйме. 8 патрон белән менә шундый бер нәрсәкәй. Безнең юк бернинди теге биноклебездә төнлә күрә торган җайланмада безнең юк. Фонаригыбызда безгә нәрсә эшләргә? Безгә вулкан кырыендагы лабораторияларга барырга. Ләкин мин монда ишеттем, Хамыр Батыр абыйны. Надо выбираться. Тойдык бер кая карамыйчы. Анда вертолетта бар иде бугай. Вертолет, әнә ул вертолет. Тек безнең монда тагын бер сикергәк. Безнең әлеге сиңа нәрсәләр күренде дисең, дөрес әйтәсең, сиңа нәрсәләр күренде. Безнең анда сикергәк тора иде. Тизрәк. О, ну наконец-то. Чынлап та җиңеллек. Ләкин синең артыңнан да Я не мог связаться с вами какое-то көтү время, белән Джек. албастылар. Ну, я на острове, в джунглях, по шею в дерьме, в мутантах. А в остальном все хорошо. А как ты? Понял тебя, умник. Слава богу, что ты жив. Джек, тебе надо бежать из этой зоны. Лучший путь пробраться через укрепления. Они как раз неподалеку от тебя. Ох, әнә не. Албастыларыңны. Нәрсә дигәнсез инде бу? Алар үлмиләр бит. Тек. Ой. О, тойдык. Безнең монда әзрәк көтелмәгән хәлләр килеп чыкты. Башыңа кашырга кала. Башлыйбыз моннан. Димәк, башта буларны атып бетерергә кирәк. Ник саңалар үлмиләр? Ник син китә? Ник саңалар үлмиләр? Безнең монда Безнең монда бар бит әле, әйме? Тагын күпмедер. Менә тагын бер килә. Куркыта чынлап та. Минем булай эш иткәнем юк булар белән. Чынлап та. Әллә беркемдә калмады. Яра, без моңа ышанырбыз юлим. Беркемдә калмаганына безнең әзрәк монда патроннар бар. Безнең бар монда тагын менә бу. Менә яхшы. Буларда бер әйбер дә юктыр инде. Каралым. Сер шорты. Бу безнең теге. Похоже, трагины из лабораторий расползлись по всему острову. Будь предельно осторожен. Рахмәт. Шатландырдың, тынычландырдың. Күрәм инде мин монда бик каты шартлаган нәрсәнеңдер. Монда безнең бөтен җирдә тишкәйләр, әйме?
Тишкелер троен деп алып айтайын ошол мен бүтүн эбирлерин, бүтүн албастыларны. Тишкелер, комур батырлар һәм теге сикергек дәриләр. Мин бер кимне дә алай дисең. Нәрсә бу? Тек. Нилер тавышлар ишеттем мин аны. Сикә кайдар аттыралар, мин белмим монда нәрсә бар. Юк, тойдык менә монда. Монда безнең нәрсәләр бар. Дойл, моя рука зеленеет. Без шәрәккә әйләнәбез. Ты все-таки заразился. Ну я же вколол сыворотку. Сыворотка спасает при обычных обстоятельствах. Видимо, произошла утечка, перенасытившая воздух мутагена. Так заразился Кригер. Кригер заражен? Конор заработал на себя препарат, не допускающий распространения мутаций по телу. Уверен, он у него с собой. Попробую уговорить его выделить мне пару капель. Попробуй. Осторожнее, он уже не вполне человек. Bizga tegin nodan tergilmedi baymi? Biz ko'rdingiz, biz Shrek'qa aylandik. Aylandik deb mana bu menga kerakmidi, mana bu to'fta. Aylana boshladik. Bu noshar. Biz demak o'zimizga narsalar butunlay bir qadaganmiz. Menetdagi tovush buni. Tinchlik bermayman atigi tovush. Джек, Ты говорим. в центральный офис Кригера. Он находится на краю кратера вулкана. Кригер сдерживает извержение за счет какого-то мощного катализатора. Надеюсь, там ты найдешь его и Вэллу. Пора покончить со всем этим. Я тоже направляюсь туда. Не беспокойся, все почти кончено. Батырларша. Китегіз мұнан, китегіз. Мен мұна... Кит... Мәнен екен. Малай, нәрсе бұл? Мен ағыламын мұна несі болған. Мұнда хаос, мұнда тулы хаос. Искитмәлі. Біздің бойынша кімдердер енді мұны атада. Мен тулы көтті әмесең мұны келішімше бұлдыр алмайым. Әзір бұғай. Иштім мен ада нәрселер Кригер өзінің вулкандағы лабораториясын нелер стабилләштіре тұрған жойланма білән тұтып тұрады. Шорtламас иттереп алый галабыларны, чөнки булар белән иштәсем килми минем. Менә сүз юк, малайлар. Көлсәң көл, еласаң ела дигәндәй. Сисеп торам, без монда кекрәйеп катышабыз. Моны аңлар өчен акыллы булырга кирәкми. Келіп жетті. Yok ayda alıştırayım mına bu bizim yaxşıydı. To'xtal, bizning de bit bor mana shunday gurlar, narsa sizning yoningizga qo'shib kelasiz. Nima shulay? Biz xonani bizning bunda tog'im birov. O, to'g'ri qana o'tirgan kerak. To'g'ri qilib bo'larga kerak. Sellis kekraydi bizim. Elle lavaga tushib ketdingda. Yo'q, nedir toshlar keldi. Dilemeliler. Men o'zim tushib ketdim. Nindi usul to'g'ri keldirmikan bunda. Butunlay birga ignor. Malay. Gülüklar bunda is gitmedi. Ol uçup gitti. Elle qaylarga vulkanның üstüne qatlaşıp gitti buğay. Bergenip. Bu bizning
Бұл біздің недер шынап та тұтырықсыз нәрсе тұтырықсыз глюк. Машина біздің машина да аша, бұл қамыр батырлар да аша, едегі зәптіған бір шылай бәрдіріп қарық, ләкин бұл елі әкіріндірек. Міне біздің әкіріндірек. Шәп. Бұсын. Ұштың мұ? Шәп, міне бет. Ләкин машина білі мұнан шығып болмай. Так, диксон менің патронлар бітә шуны құрылмаған нешіктір. Қаян бару дұрыс болыр мекен? Бұл біздің нәрсетігі мұна бұсы, жоқ, бұсы болды. Мұна бұсы. Мен де өлесің бісін мүмкін. Оның іші көті боладыр, мен аңғыламын әліге. Алыштырайық шыны. Бұлышалар мен амында қамыр батырлар. Болды. Тынышлық, рахат. Так. Біздің тегінде бір эпик фейл болды. Секірмедік біз анда. Шүке біздің секірге қалебіз қалмады. Менен несі болды? Түшіп кеттім шындық топ-тура. Шуңа мында қаліне әзірек жиырға керек. Қал топлап дегенде секірлік болсын. Шауып келіп. Ейді құр бүтінісінде. Сәкіл мені мұнда. Үтесің. Күтілмеген қалдар ясысың мен мұнда. Бүтінісінде құрып қойыра керек. Бізге тауын қояндар оталар. Мәге оны көрмейм. Екі яқтан да бізге аталар. Білмейм енді мұнда. Бұл ойымды нешлеттіргеді. Жоғары кетті. Жүрмәлі. Шынлап. Әйді, меңа вертолет керек еді бетінде. Әйе. Шулғына керек еді меңа. Әйді. Шundan da düşmedi. Tek. Ciddiğinde. Bu teki anırat dereyken uf uyunu sakladı. Yaxşı. Офис Кригера должен быть совсем рядом. Я уже на причале. Направляюсь к тебе. Встретимся там, Дойл. Не сомневайся. Встретимся там, да. Сесің достың ма? Шындай жылы сөздер білен етемін. Бізге мына бұл керек. 5 патрон. Рахмет, сіз шунды юмарт. 5 патрон білем мен мұнда. Ярты дүнияны басып алалам. Кімді кім аңламаса бұл бейнім. Шунды ирония. Кімдер бар біздің мұнда бітімдей. Бұл қолына граната емет тұтқан. Бұл біздің Кригер. Бұл оға дегене құрал тұтқан. Біздің әліге көрмейді анасы яқшы. Бұл да біздің оға дегене құрал тұтқан. Мен ойлайм міне мұны алырға керек деп. Хам алырға керек. Міне мұны. Мыйықлы тәрі. Менің да мыйық барда ләкет. Мұны қаллән емей. Шоми мен ал. Әйді, сіз тұрасыз, біз сізге хедшотлар тізіп шығамыз. Сіз тұрға шында мұны. Бір патрон, кімге тұтырға? Кім қалды? Әйді, барбы бір әрігіз. Кім тілей? Тек, мұнда біреу бар. Бұл біздің пулеметті басып тұра бұғай. Yok, бұлай болмай.
Ятып та булмый, безгә якынрак килергә кирәк. Якынрак килеп, менә. Тек булмады. Ничек шулай инде? Булдымы? Безнең монда тагын кемдер, менә ул. Кемдер кытырына ансын күрдем, мен анда тагын берәү йөри. Күз кырый белән генә күрәм. Әйдә инде. Чык. Кара юкка да чыга хәтта. Анда тагын кемдер бар иде, менә ул килә. Әйдә башына. Монда безнең кемдер бар? Монда безнең бер кемдә юк. Бугай. Кемдер йөри инде безнең. Әйдә. Бергә бер манка. Шыкылык тоткан кебек. Булды. Алып бу тилене, ләкин безне күрәләр имеш. Кем безне күрә? Мин аңламыйм. Кем безне күрә? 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 Кемдер безне күрә? Монда төшәп кекрәем идем. Беләм мин Джекны. Монда төшәп кекрәем. Монда төшәп мин кекрәем. Юк, кекрәймәдем. Ничек шулай булды ул? Белмим, монда кешеләр юк булай. О, уенны саклады. Яхшы. О, әйбәт булды бу. Нәсе? Киттек. Без бит инде кырыйндан. Соң әйдәсең, барыйк. Сикер алмыйм менә. Сикер алмыйсым китә. Моңа атсаң уты сүнә микән? Юк, сүнми. Асың ясамаганнар. Ясаучылар. Хәлем калмады бу Far Cry'ны уйный. Бүгенгә бу күбрәккә китте, чөнки инде бу безнең 3нче сериябыз рәттән. Шуңа тиздән туктатасы булыр дип уйлыйм. Ардырта бик каты гына. Һәр чак шундый ниләр. Нидә тотау? Авыр. Ләкин безне күргән. Авыр халәттә тотып тора. Булды. Ярый, шунарда без туктатып торабыз. Бу инде азакка бик якын. Безнең тагын 2 серия булачак. Рәхмәт караганыгыз өчен һәм киләсе очрашуларга кадәр.